Күгәрсен ауылы халқына язгы бүләк. Ушы көндәрдә Шәриповтар нәселе туган авылында шәп концерт оештырдылар. Сарала бер тугандары, уларның балалары, кияү килендәре һәм егәндәре әүзем катнаштылар. Бу концертлар безнең традицияга әйләнеп бара һәр ел сайын. Инде тырышабыз, концертлар бирергә, авыл халкын әзрәк куандырырга. Бик килеп чыгып бармый, балалар үсеп беттеләр, җыеп алу кыен инде аларны, репетициялар эшләргә кыен. Һәрберсенә генә әйтеп кенә куясың инде. Номерлар, җырлар әзерләргә дип, соңыннан инде барысын да җыеп эшләргә тырышабыз инде. Бу концертта без эшләргә тырыштык, конечно, яңа җырлар. Илсур Шәриповның язган җырларыннан күбрәк җырлар кулландык. Күбрәк яшьләрне, балаларны, оныкларны күрсәтергә тырыштык инде. Чтоб әзрәк алар безнең юлдан барып, әзрәк сәнгатькә дәрт уятып аларга, әзрәк сәнгатьне яратырга тырыштык инде, яраттырга тырыштык. Халык бик безнең концертны һәр вакыт яратып, көтеп балалар сагынып, кеше бик күп булды, басып торырга урын булмады. Хәлил абый Валитовның язган сүзләренә күп җырлар яңгырады. Мөмкинчелек булса, Алла бирсә, киләчәктә дә мондый концертларны куеп торырбыз, халыкны куандырып торырбыз. Инде Алла бирсә, исән сау гына булыйк.